Чираттагы кытлау сәламебез Новоспасская бистәсенә ача. Бүген үзенең 45 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Хамзин Фатих Файзрахман улы каршылый. Матур гомер тантанасы белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Гөлнара, уллары Илнар һәм Илдар, кайнатасы Абдулхак Самиятович, кайнанасы Халида Абдулхаковна, балдызы Венера, балалары Динар һәм Диана кытлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. 45 ел элек Иске Кулатка районы Югары Терешка авылында безнең якын кешебез дөньяга аваз салган. Шул гомеренең 23 елын инде ул Новоспасская бистәсендә гаиләсе белән матур гомер кичерә. Тормыш ул гади әйбер түгел. Диңгездә тын гына тормый. Безнең гомердә нәкъ диңгездәй, бер күтәрелеп, бер төшеп, безне төрле ярларга кагып, авырлыкны да, шатлыкны да мулдан татытты. Ниләр генә булмасын, арабызда нинди генә мөнәсәбәтләр булмасын, ул гомер буе мине аңлый алган иң беренчедән якын дустым, яраткан кешем булды. Мин аңа мең рәхмәтле, чөнки гомеремне бизәгән балаларыбыз туды. Ул һәр вакыт безнең нык терәк, нык таяныч иде. Без аны хөрмәтләп, ихластан сөеп яшибез. Кадерлем, рөхсәт ит юбилеең белән кытлап, иң мөһиме нык исәнлек теләргә. Исәнлегең булса, барысы да булыр Алла бирсә. Бәхетең мул булсын. Бел, сине һәр вакыт яратып хөрмәт иткән кешеләрең без ул. Әллә синең күзең, әллә назлы сүзең гомерлеккә сеңде күңелгә. Син гомерем буе минем алтын нурым, ал кояшым тормыш күгемдә. Бүгенге көн бер кайчан да онытылмый торган көн. Әй сөеклем, бердән-берем, ул бит синең туган көн. Көннәремә, төннәремә нур истәүчем син бит ул. Шуңа синең туган көнең иң изге көн бит ул. Бу дөньяда безнең якты күңелле, безнең өчен һәр чак борчылып яшәүче әтиебез. Шундый күп сүзләр бүген сиңа әйтәсе килә. Син безнең өчен акыллылык, әдәплелек, сабырлык үрнәге. Һәр вакытта да көчле, мәрхәмәтле, якты күңелле булып кал. Без сине бик яратабыз. Горурланып сокланабыз, әти. Син үрнәк тә безгә, терәк тә. Әниебез һәм син тамыр җәйгән ике чәчкә безнең йөрәктә. Шиксез бәхет, шатлык бирә безгә, балам диеп сөеп әйтүең. Сиңа охшап үрнәк алып яшибез, без яратабыз сине диебез. Бер кайчан да картаймасаң иде, моңсулатма якты күңелең. Без телибез бүгеннең уңышын, хөрмәтен киләчәк гомернең. Котлы булсын әткәй юбилеем, нурлар чәчсен һәр чак йөзләрең. Сәламәтлек, бәхет, шатлык белән үтсен синең язың, көзләрең. Кадерле киявебез һәм жизни. Без дә бар теләкләргә кушылып, сине матур юбилей тантанаң белән котлыйбыз. Саулыклы озын гомер, бәхетле, шатлыклы имин көннәр телибез. Котлы булсын матур юбилеең, исәнлегең булсын кырыштай. Гаиләң имин, тыныч яшәсен ул, нәкъ ягымлы, назлы кояштай. Хөрмәтле Фатих Файзрахманович, юбилеегыз котлы һәм мөбарәк булсын. Якыннарыгыз юллаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Авыр йөкне җиңел тарта, бергәләшеп паратлар. Кешегә дә бу тормышта кирәк бит пар канатлар. Кешегә дә бу тормышта кирәк бит пар канатлар. Тау менгәндә ныклы кирәк бер-берсенә паратлар. Балкып яшәр өчен кирәк һәр кемгә пар канатлар. Тау менгәндә ныклы кирәк бер-берсенә паратлар. Балкып яшәр өчен кирәк һәр кемгә пар канатлар. Озын бормалы юлларда зур таяныч паратлар. Гашыкларга бәхет өчен кирәк бит пар канатлар. Гашыкларга бәхет өчен кирәк бит пар канатлар. Тау менгәндә ныклы кирәк бер-берсенә паратлар. Балкып яшәр өчен кирәк һәр кемгә пар канатлар.
ишини ерак якларга. Dünyalarning yemi arta par qanatlı şaklarda. Dünyalarning yemi arta par qanatlı şaklarda. Tağ mingende mıqlık gerek bir-birsine paratlar. Balkın yaşar üçün gerek her kimge par kanatlar. Tağ mingende mıqlık gerek bir-birsine paratlar. Balkın yaşar üçün gerek her kimge par kanatlar. Balkın yaşar üçün gerek her kimge par kanatlar. Tağın gende mıqlık gerek bir-birsine paratlar. Balkın yaşar üçün gerek her kimge par kanatlar.